Шушы көннәрдә Апуш балалар театр студиясы «Авыл эте Акбай» дип исемләнгән яңа мюзикл тәкъдим итте. Быел беренче премьераны үз сәхнәләрендә Чулпан мәдәният үзәгендә шөгыльләнүче укучылар күрсәтте. Премьераның төп үзенчәлеге жанлы музыкаль бизәлеш. Яңа спектакльгә укучыларны студия остазлары Галескар Камал театры артистлары әзерләгән. Татар драматургы Туфан Миннуллинның «Авыл эте Акбай» пьесасы балачак хатирәләребезнең иң матурларыннан. Сәхнәдә өр-яңа Акбай белән тәмле тамак, әле мәктәп укучылары гына булсалар да үзләрен иркен тота. Чын актерлар диерсә. Мин гомеремдә үземне тәмле тамак түгел, ә менә «Авыл эте Акбай» шикелле үземне тотам. Мин бик кешеләргә булышырга яратам, мин бик ышанычлы аларга, һәм инде бик авылымны яратам. Миңа мәктәптән кастингка үтәргә диделәр, һәм мин килдем дә, һәм Апушның менә бу энергетикасын күреп, бик менә монда киләсем килде. Авылда яшәгән Акбай белән тәмле тамак шәһәргә юл тота. Сәхнә артында алар өчен борчылып, җан атып торучылар яраткан остазлары. Сәхнә артында әле нәрсәдер алар өчен эшләргә дә, алар өчен түгел инде, юк аларны рәтләп тә җибәрергә, һәм шунда күземнән яшь тә килде, рәхәтләнеп көлдем дә. Сәхнә артында мин алар белән яшәдем. Премьераны күрергә күп еллар элек Акбай ролен уйнаган Әсгать Хисмәт үзе дә килгән. Спектакль кую вакыты күпкә әзрәк иде. Шуңа карамастан без бик тиз һәм яхшына куеп бетердек. Остазларның хезмәте һәр детальдә күренә. Костюмнар, сәхнә бизәлеше, грим, ә иң мөһиме тамашачының күңеленә үтеп керерлек итеп уйнау. Монда әлбәттә режиссер һәм инде менә без остазлар иң күбе без борчылабыздыр, чөнки biz аларны әзерлибез, аларны таныштырабыз, аларга менә җырларны, биюләрне, сөйләм телен, бөтен актерлык стилен күрсәтеп, аларны менә сәхнәгә шулай зур сәхнәгә чыгарабыз. Анда бит инде барыбер аларның тәҗрибәсе аз. Шуңа карамастан алар бик зур, миңа калса, бик зур шундый этапны үттеләр. Әзерләнү этабы һәм менә хәзер ниһаять алар тамашачыларга имтихан бирәләр дисәк тә дөрес булыр. Шулай Апуш студиясы янәдән яшь тамашачыларга әкият дөньясына, ә олыларга бала чакларына сәяхәт ясады. Миләүшә Гыйльфанова, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары.